Хайырлы ирте. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Якташларын онытмыйлар. Мобилизацияләнгән якташларга ярдәм буадан махсус хәрби операциядә катнашучыларга чираттагы гуманитар йөк озатылды. Кадерле мирас, Түбән Кама районының Түбән Шоллы авылы мәчетен яңартуга кирештеләр. Әлеге изге йорт нәрсәсе белән үзенчәлекле. Осылга кайту, милли традицияләргә игътибар. Чүпрәле районы вәкилләре Татарстанның мәдәни башкаласы исемен яулау өчен бәйгегә кушылды. Быел Казанда яғып жылыту сезонын сентябрьнең 20-се тирәсендә башларга ниятлиләр. Бу турыда Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Искәндәр Гыйниятуллин белдерде. Казанда 6 җылылык чыганагы да сезонга әзер. Исегезгә төшерәбез, җылылык уртача температура +8 градуска җитеп, 5 көн эчендә әлеге температура сакланса бирелә иде. Бүген җылыту сезонына багышланган брифинг уза. Бу турыда тулырак язманы безнең киләсе чыгарылышларда карый аласыз. Шушы көннәрдә буадан махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен чираттагы гуманитар йөк озатылды. Якташларга ярдәм исемлегендә УАЗ автомобиле, сезонлы киемнәр, посылкалар, тагын бик күп кирәк-яраклар. Язмабыз Буа районыннан. Юлга 3 автомобильне әзерләделәр. Аларның берсендә махсус ремонтлаган УАЗ. Буханка алга таба сводагы егетләргә хезмәт итәчәк. Калган әрҗәләрдә тартмалар, исемле посылкалар. Шулай ук бу юлда тактик носилкалар һәм маскировкалау җәтмәләре төяп җибәрделәр. Игорь Попов гуманитар йөк тиягән килеш бу юлы 5нче тапкыр юлга кузгала. Афганистанда шыныгу алган сугышчан хәрәкәтләр ветеранын юлның катлаулы булуы да куркытмый. С афганцами Афганчылар белән гуманитар йөкне СВО зонасына илтү буенча күптән эшлибез. Бу 5нче баруыбыз. Юл әйбәт, зарланырлык түгел. Егетләргә кадәр барабыз. Фамилияләп гуманитар йөкне посылкаларны Буа районы әти-әниләре биргән әйберләрне тапшырабыз. Бу юлы барлыгы 3,5 тонна гуманитар йөк тиелде. Ул хәзерге вакытта безнең якташларыбыз хезмәт иткән 3 юнәлештә алып барып таратылачак. Едем в 3 точки. 3 ноктага баралар: Сватовага, Волновахага, Каховкага. Параллель рәвештә контракт буенча хезмәт итүчеләргә дә посылкалар тапшырылачак. Гуманитар йөкне җиткерү буенча делегацияне район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Садридинова җитәкли. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда Батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге үз эшен дәвам итә. Хәрби хезмәткә контракт сөргәтләгән һәр кеше бирегә мөрәҗәгать итә ала. Бер тәүлек эчендә барлык документларны рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Исегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт сөргәтләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай сайын 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов киләсе 2024 елга Татарстанның төп үсеш юнәлешләрен билгеләде. Быелгы еллык юлламасында республика рәисе тормышның барлык өлкәләренә аерым игътибар белән тукталды. Яңа бурычлар куелды. Татарстан халкының тормышын тагын да яхшырту бурычы билгеләнде. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Татарстан Республикасы рәисенең Дәүләт Советына еллык юлламасы иде. Рөстәм Миңнеханов киләсе елны республикада фәнни-технологик үсеш елы дип игълан итте. Узган елдагы кебек үк Сәлик Сайдашев исемендәге зур концертлар залына иң яхшы аграрийлар, халыкара олимпиадаларда җиңүчеләр, махсус хәрби операциядә катнашучы батырлар чакырылган иде. Бу темага юлламаның беренче өлеше багышланды.
Рөстәм Минихановның парламент юлламасын Татарстан парламентарийлары игътибар белән тыңлады. Традиция буенча залга Дума депутатларын, җәмәгатьчелек, сәяси партиялар вәкилләрен, шәһәр һәм район башлыкларын, сәнәгатьчеләрне чакырдылар. Төп темадан тыш махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү, спортны үстерү, фәнни-технологик үсеш. Рөстәм Миниханов киләсе 2024 елга Татарстанның төп үсеш юнәлешләрен билгеләде. Төп темаларның берсе махсус хәрби операциягә багышланды. Биредә махсус хәрби операциядә катнашучылар, шулай ук хәрби династиялар вәкилләре дә бар иде. Республика рәисе барлык җаваплы министрлыкларга һәм ведомстволарга, мобилизацияләнүчеләргә, хәрбиләргә, аларның гаиләләренә ярдәмне дәвам итәргә күрсәтмә бирде. Әгәр дә гуманитар ярдәм турында сөйләсәк, Рөстәм Миниханов билгеләп үткәнчә, безнең республикадан 4000 тонна гуманитар ярдәм җибәрелгән. Бу татарстанлыларның да зур хезмәте. Гуманитар ярдәмне җирлекләрдә, районнарда, авылларда оештыручылар да чакырулы иде. Шулай ук республика рәисе еллык юлламасында милли мәгариф мәсьәләләрен дә күтәрде. Ул ике дәүләт телен куллану өчен барлык шартларны да тудырырга кирәклеген ассызыклады. Бу мәсьәләдә укытучыларның роле биниһая зур. Туган телләрне сыйфатлы итеп өйрәнүне балалар бакчасыннан алып, югары уку йортларына кадәр тәэмин итәргә кирәк. Гомумән тел мөхитен формалаштыру муниципаль һәм дәүләт хакимияте органнары төп бурычының берсе. Мондан тыш ике дәүләт телен куллану өчен барлык шартларны да булдыру мөһим. Юлламаның төп темалары арасында халык ара сәясәт, Татарстан икътисады тулайым алганда бөтен ил икътисады тотрыклы. Бүген хезмәт куя торган барлык оешмаларның да бу эштә зур өлеше кергән. Рөстәм Миниханов әйтүенчә, аларның берсе дә ябылмады. Үзенең хезмәтләрен җитештерү темпларын югалтмады. Киресенчә, үзләренең икътисади күрсәткечләрен күтәреп, шуның белән Татарстан икътисадын яхшырттылар. Алдыбызда төрле өлкәләрдә күп бурычлар тора. Без аларны бергәләп һичшиксез үтәрбез дип ышанам. Безнең көчебез тырыш булуда, талантлы кешеләребездә, өлкәннәрне хөрмәт итүдә, туган илгә булган мәхәббәттә, гаилә кыйммәтләрен һәм мәдәни традицияләрне саклауда. Шулай ук Рөстәм Миниханов республикада медицина ярдәме системасын яңарту, югары медицина технологияларына өйрәнү, балалар тууны арттыру, гомерне озайту буенча күләмле эш башкарылганын билгеләп үтте. Кешенең иң зур байлыгы сәламәтлек. Аны саклау бурычын без чын профессионалларга гына ышанып тапшыра алабыз. Табиб зур фидакарлык таләп итүче һөнәрләрнең берсе. Быелгы еллык юлламасында республика рәисе тормышның барлык өлкәләренә аерым игътибар биреп тукталды. Яңа йөкләмәләр куелды. Татарстан халкының тормышын тагын да яхшырту бурычы билгеләнде. Юлламаның көтелгән яңалыгы киләсе 2024 елны фәнни-технологик үсеш дип билгеләве булды. Республика рәисе нәкъ менә яшүсмерләр һәм балалар фәнни үзәкләренә, фәнгә һәм балаларны әзерләүгә зур игътибар бирергә тиешлеген ассызыклады. Татарстан Республикасы рәисе юлламасы белән парламентарийлар үзләре дә тәэсирләнде. Алар эшчәнлекнең төрле өлкәләрен һәм төрле сәяси партияларны тәкъдим итә, әмма бәяләмәләрдә бердәм булып чыкты. Рәис юлламасыннан соң парламентарийлар Дәүләт Советы утырышына җыелды. Парламент үзәге фойесында халык сайланучыларына Татарстанның чигелгән картасын тәкъдим иттеләр. Әлеге проект республиканың Мәдәният министрлыгы инициативасы буенча гамәлгә ашырылды. Осталар чигү техникасы һәм сүрәтләрнең символы турында сөйләде. Киндер төзегәндә республиканың 43 районыннан һәр кайсының мәдәни, тарихи һәм географик үзенчәлекләре исәпкә алынган. Парламентарийлар белән бергә Татарстанның гадәти булмаган картасын республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бәяләде. Если уж мы взяли за такое дело, через это же мы свою историю отражаем. Ценность в этом. Дәүләт Советында Фәрит Мөхәммәтшин Татарстаннан Дәүләт Думасында сенаторлар һәм депутатлар белән киңәшмә үткәрде. Киләсе елга һәм 25-26 елларның планлы чорына социаль-икътисади үсеш фаразының төп параметрлары, шулай ук республика икътисадына федераль акчаларны җәлеп итү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Барлык финанс-икътисади параметрларны вице-премьер икътисад министрлыгы башлыгы Мидхәт Шаһиәхмәтов һәм финанс министры Радик Гайзатуллин яңартты. Фәрит Мөхәммәтшин закон чыгару инициативаларын гамәлгә ашыру мәсьәләләренә тагын бер кат тукталды. Хәзер Дәүләт Думасында Татарстаннан 6 закон чыгару инициативасы карала. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә мәдрәсәгә игелек кыл яки мөселман уку йортларын финанслау мәсьәләләре темасына түгәрәк өстәл узды. Аның нәтиҗәләре белән сезне Алия Галиуллин таныштыра.
Утырыш башланыр алдыннан Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем алучы беренче курс шәкертләренә Россия мөселман эшмәкәрләре ассоциациясенең Хәйрия фонды финанс ярдәме белән сатып алынган дәреслекләр тапшырылды. Түгәрәк өстәлдә мөселман уку йортларына матди ярдәм итү мәсьәләләре каралды. Алар исәбенә 8 мәдрәсә, Казан Ислам институты һәм Россия Ислам институты керә. Рафик Мөхәммәтшин белдерүенчә, бер мәдрәсәнең елына 50-60 миллион сумлык чыгымы бар, ә югары уку йортын тәэмин итәргә 100 миллион сумга кадәр кирәк. Дини уку йортларының матди чыгымнарының яртысы Татарстанның үзәкләштерелгән диния нәзарәте ярдәме белән каплана. Бирдә инде менә сорау туа. 1500 мәчет бар, 4000-нән артык шәкерт укый, ул күп түгелме дип. Ләкин әйтергә кирәк, менә мәсәлән Россия Ислам институтында, Казан Ислам университетында 45 төбәктән шәкертләр укый. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә Татарстандагы дини уку йортлары һичшиксез алар Татарстан өчен генә инде кадрлар әзерләмиләр. Шулай ук Зәкәт фондының да ярдәме зур. Хәйрия фонды җитәкчесе Булат Хәзрәт Мәрданов билгеләп үткәнчә, алар тарафыннан мәдрәсәгә игелек кыл исеме астында онлайн акция игълан ителгән. Теләгән һәркем Татарстанның мөселман уку йортларына матди яктан ярдәм итә ала. Сентябрь уртасына 425 мең сумнан артык акча җыелган. Шуның 160 меңе гомуми хисапта булса, 266 меңнән артыгы мөселман уку йортларына күчерелгән. Алар арасында ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан мәдрәсәсе дә бар. Безнең мәдрәсәгә нигез салган Габдулха хәзрәт Саматов булсын, Исхак әфәнде Лотфуллиннар булсын, менә шул юнәлеш бүгенге көндә дәвам итә. Ул да булса милли телгә әһәмият бирү турында. Менә сез Шихабетдин Мәрҗани хәзрәтләренең әйтемнәрен әйткән вакытта да Шихабетдин Мәрҗани үзе дә ул тел, ул динне бәйләп алып барырга, динне саклауда зур роле турында әйтә. Инде менә безнең мәдрәсәбезгә килгәндә шул ук шәкертләр санын алсак та, бүгенге көндә 400-гә якын шәкерт укый икән. Ул да булса безнең әле Балтачта да филиалыбыз бар, шулар белән берлектә. Түгәрәк өстәл барышында Мөхәммәдия директорының беренче урынбасары Рөстәм хәзрәт Хәйруллин мәдрәсәдә быелдан түләүле бүлекләр булдыру тәҗрибәсе белән уртаклашты. Ислам мәгарифен һәм фәнен финанслау, яңа мәрҗәниләр, барудилар буыны барлыкка килүгә нигез. Алия Галиуллина, Мөршидә Җихан, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Түбән Чаллы авылы мәчетен торгызу өчен матди ярдәм җыю игълан ителде. Дини объект 1903 елда төзелгән, 3 дистә кулланышсыз торган. Аның проекты башкалардан үзгә. Диварлары табигый таштан салынган. Казан белгечләре әйтүенчә, мондый биналар Түбән Кама районында гына түгел, Татарстанда да юк. Хәзер архитектор реставрация проектын эшли. Мәдәни мирас объектын беренчел халәтенә кайтарып булырмы? Ярдәм итәргә теләүчеләр кайда мөрәҗәгать итә ала? Киләсе язмабыз шул хакта. Беренче класска 47 елның шушында кірдім мен укырга. Менә моннан кіріп, икенче этажга менә баскычы. Фуат Мөниров күңелендә әнә шундый җылы хатирәләр саклана. Түбән Чаллы авылы аксакалы сөйләвенчә, заманында мәчет бинасы мәктәп булып хезмәт иткән. Башлангыч белемне ул шунда алган. Бабасы дини йортының беренче мулласы булган. Үткәнне һәм киләчәкне берләштерүче мәдәни мирасны торгызу безнең төп бурыч ди ул. Минем бабай, менә шушы Мөнир бабай, шушы мәчеткә иң беренче шул мәзин итеп куелган ни булып, мулла бит. Мәчетнең тарихы 1903 елда башлана. 2 катлы бинаны салуда авыл халкы катнаша. Алабуга һәм Казан осталары да чакырыла дип сөйли Түбән Чаллыда яшәүчеләр. Быел әлеге бинага 120 ел, гасырдан артык вакыт эчендә гыйбадәтханә нык таушалган. Тарихи бинаның проекты башкалардан үзгә. Мондый мәчетләр Түбән Кама районында гына түгел, Татарстанда да юк ди Казан белгечләре. Бүген архитектор, реставраторлар объектны карап чыктылар. Аның тарихы белән таныш Нәк алар борынгы мәчетнең йөзен кайтару проектын әзерләү белән шөгыльләнә. Татарстанның мәчетләре кирпичтән, агачтан салынган. Бу мәчет аерылып тора. Аның материалы икенче төрле, ул таштан салынган. Бу фотода без мәчетнең 60-нчы еллардагы вакытын күрәбез. Төзәтүне 2010 елда авыл халкы белән, өмә белән башланды. Менә шундый хәлдә юл. Аны без кырып, сыпырып, чистартып, хәзерге бүгенге хәлгә килде.
Дини объектны реставрациялау идеясы белән янып йөрүче шәхесләрнең берсе Нәсим Хәзрәт Корбанов Түбәнчалы авылы имам хатибы әйтүенчә, тарихи мәчеттә азан тавышын ишетү, анда намаз уку һәм дин сабаклары алу биредә яшәүчеләрнең иң зур хыялы. Барыбызга да Аллаһ Тәала әҗерен бирә. Бер кирпич кенә салсак та, бер таш кына куйсак та әҗерен бирә һәм инде шул мөмкинлекне кулдан чыгардырмыйк. Фуат Мөниров ышана, бабасының эше дәвамлы булыр. Бер гасырдан соң мәчеттә кабат моңлы азан тавышы яңгырар. Альбина Вәлиева, Рафаэль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбәнкамдан. Шүпрәлеләр Татарстанның мәдәни башкаласы исеме өчен көрәшкә кушылды. Мәгълүм булганча, быелдан Татарстанда муниципаль бәйрәмнәрнең мәдәният көннәрен үткәрү традициясе яңартылды. Шүпрәле районы Казан халкына нинди мәдәни тамаша әзерләп килгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күреп кайтты. Исәнмесез. Здравствуйте. Саулык сунадып, әнә шулай сәламләп бүген Шүпрәле районы үзенең мәдәният көннәрен башлап җибәрә. Шүпрәле районы бер көнгә Казанга күченгән диярсең. 6 автобус белән 300-гә якын кеше Шүпрәленең мәдәни башкала булуын исбат итәргә җыена. Сүздә түгел, гамәлдә. Сөмбеле ансамбле чыгышыннан Московский мәдәният үзәге бер мәлгә Мәскәүскийгә әйләнде. Бүген Шүпрәле көнендә шуңа зур концерт белән килдек. Казан тамашачыларына менә аларның күңелләрен, бүген аларның күңелләрен яулап, бүген аларны яхшы гына ял иттеребез дип ышанабыз. Шулык максат белән килгән Шүпрәле сәнгать мәктәбе укытучысы Ольга Ефимова укучылары да чыгыш ясарга әзерләнә. Biz folklor alып килдек bu бәйрәмгә һәм biz ул фольклорны бик зат өйрәндек. Ул фольклор Кыяр бабай үләне дип атала. Шүпрәле районы чыннан да үзенең фольклор коллективлары белән мактана ала. Менә минем янымда Калинушка дигән фольклор ансамбле. Алар берсеннән берсе матур, кайсына мөрәҗәгать итәргә дә белмим. Менә үзегезнең коллектив белән таныштырыгыз әле. Да, добро пожаловать на нашем празднике. Без рус халык вокал ансамбле Калинушка исемле. Оешуыбызга 30 елдан артып китте. Бездән башка Шүпрәледә бер концертта үтми. Один праздник, конечно, без нас не проходит. Шүпрәле күп милләтле район. Районда 52 авыл җирлегенең 22-сендә чуаш халкы вәкилләре яши. Без әлеге бәйрәмдә үзебезнең чуаш мәдәниятен күрсәтәбез. Шүпрәле районын яратабыз, аның белән горурланабыз. Ансамбльләрен Шүпрәл дип атаулары юкка түгел. Шүпрәл Шүпрәле дигән аңлата. Ә Шүпрәле тарихы кыскача театральләштерелгән тамаша аша аңлатылды. Шүпрәле мәдәнияте көненә бәя бирергә килүчеләрне генә түгел, һәр вакыт әнә шулай зурлап, ипи-тоз, якты йөз белән каршы ала кунакларны шүпрәлеләр. Безнең бик күп талантларыбыз, фольклор ягыннан да бик көчле, йыр ягыннан да традициялар, обрядларны бик матур иттереп саклап барып аны үсеп бара торган яшь буынга тапшырабыз. Мактанырлыклары да бар. Узган елгы күрсәткечләр буенча Шүпрәле районы мәдәният юнәлешендә беренче урында. Бик дулкынланам, чөнки барыбер ул Шүпрәле йөрәкнең түрендә, ул туган җир. Аңа һәр вакыт кайтасы килә, кайтмасаң да игътибар үзәгендә тотасың. Анда булган вакыйгаларны карап барасың килә. Чөнки туган җир нинди сулышта яшәсә, аннан чыккан кешеләр дә шундый сулышта яшиләр. Әгәр дә Шүпрәледә әйбәт булса, без дә монда рәхәт яшибез. Шуңа күрә Шүпрәлене яратабыз. Шүпрәле халкы Казанда күп һәм алар һәрберсе тырышып эшләп республикабызның тормышына үзләреннән зур өлеш кертәләр. Яшәсен Шүпрәле! Зур өлеш кертүләрен конкурс шартлары буенча жюри әгъзалары да бәяләде. Шүпрәле районы уңганнары җитештергән җиләк, җимеш, сөт, ит ризыклары, бал, барысы да бар. Безнекеләр эшли белә ди Шүпрәле бәйрәменә килүчеләр. Бу бәйрәм көтелмәгәндәрәк булды. Миңа бүген сыңгана әйттеләр, очрашу була дип. Мин шатлана, үземнең якташларымны күрергә дип, шушы очрашуга килдем. Бик зур тәэсир калдырды бу очрашу. Мин үземнең туган районыма кайтып килгән кебек булдым, авылга кайткан кебек булдым. Дизайн юнәлешендә эшлим, шуңа күрә күп проектлар бергә эшлибез без Шүпрәле районы белән. Бүген килмичә булмадык, иптәшем, тормыш иптәшем белән килдек. Үзебезнең район өчен бик шатланабыз. Шүпрәлеләр шатлыгын уртаклашучылар арасында хәтта Төркиядән килүчеләр дә бар. Тургай бәй очраклы туры килсә дә бик шаткан.
Çok farklı bir ortam, çok güzel. Gajayip beyramga yo'liqdik. Anlamuşa, birde türlü milletler üst medeniyetler bilen tanıştıra. Gırıf gadetler bik görkem. Kardeş halkka rahmet eytemiz. Tatar halkına da teşekkür ediyoruz bu arada. Рәхмәтле кунакларны һәм якташларны шаккаттырасы чараларның әле башыгына булган икән. Бик зур гына күргәзмә алып килдек. Бу күргәзмәдән дә безнең районыбызда яшәгән халыкның гореф-гадәтләре, йолалары, менә аларның милли киемнәр, милли ризык чагыла. Һәм монда әле аннан тыш тагын 200-дән артык сәхнә осталары да безнең белән килде. Һәр чирның мәдәнияте үзеннән соң киләсе буыннарга эз калдыра. Халык сәнгатының bütün türleri de, bütün байлыгы белән күрсәтелгән бит монда. Үзләренең төбәктә булган материалларны кулланып. Монда без күрәбез сезнең белән талдан үрүне дә. Без монда күрдек сезнең белән шулай ук металлдан эшкәрткән әйберләрне дә. Без агачтан эшкәрткән ниһаять мин инде һәрбер безнең конкурста игътибар итә торган шушы үзебезнең тәрәзә өлгеләрен дә күрдек. Төрле агачлардан. Аннан хатын-кыз куллары белән эшләнгән монда бигрәк тә курчакларны матур итеп бизәгәннәр. Аларның киемнәре тегелгән курчакларын да күрдек. Чүпрәк-чапрактан ясалганын да күрдек. Шулай ук аларның сәйләннәрдән дә бизәкләнгәнен дә күрдек. Һәм иң мөһиме, һәрбер монда рус халкы да, чуаш халкы да, татар халкы да үзләренең үзенчәлекләрен матур итеп күрсәтә алдылар. Күргәзмәнең йөзек кашы буларак жюри әгъзалары каен тузыннан ясалган әйберләрне билгеләп үтте. Чүпрәле мәдәният көне үзешчән сәнгать әһелләренең концерты белән дәвам итте. Икмәк булса, җыры да була. Күптәнге, еш кабатлана торган әйтем булса да, ул бүген дә үзенең актуальлеген югалтмый. Бик каты шатланып килдек бүген. Быел монда бүгенге бәйрәмгә, чөнки быел елны безнең район цылым республика алдында зур күрсәткечләр бетерә. Бертекләрдән буенча без республикада 2нче урында барабыз. Менә бу зур вакыйга бүген шатланып килдек. Бөтен районның иң яхшы хезмәт алдыгылары телефонда. Исәнлек, саулык телим, киләчәктә җырашырга насип булсын. С праздником Мейдан сезне рахмат. Матур итеп җыелып килгәнегез өчен. Чүпрәле гербының мәгънәсе дә үзенчәлекле. Милли бизәкләр төшерелгән Сөлге район халкының республика мәдәниятенә, фән, сәнгать һәм әдәбиятына зур өлеш кертүен сурәтли. Шөкер, безнең гореф-гадәтләр тарихта гына калмаган. Әнә бит чүпрәлеләр ничек күркәм итеп үткәннәрне бүгенге белән тоташтыра белә. Рәт-рәт тыгызлап тукылган җепләр күп милләтле чүпрәле халкының дуслыгын, үзара татулыгын чагылдыра. Мөршидә Җиһан, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә халкыбызның яраткан җырчысы Флора Сөләйманова арабыздан китеп барды. Берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Күренекле җырчы турындагы хатирәләре белән Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов уртаклаша. Шулай ук тапшыруда Флора Сөләйманованың иң соңгы эксклюзив язмасын да карый алырсыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.